Ні разу зашить майялынан. Буга, иркан. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейнде. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнсез, сіз Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин Гөлүсә Сынгатуллина. Бүгенге тапшыру Татарстанда яшәүче утмуртлар, аларның милли мәдәни үзенчәлекләре, яшәешләре хакында. Утмурт теле Урал телләр гаиләсенең фин-угыр телләре төркеменә карый. Килеп чыгышлары ягыннан алар төньякка һәм көньякка бүленә. Төньякта яшәүчеләрнең мәдәниятендә рус мәдәнияте йогынтысы, көньякта яшәүче утмуртларның мәдәниятендә төрки халыклар мәдәнияте йогынтысы сизелә. Шуңа да утмурт лексикасында татар һәм рус теленнән кергән сүзләр шактый. Утмурт һәм татар телләре өчен уртак һәм охшаш сүзләрнең кайберләренә мисаллар китерик. Капка, капка, урам, урам, бакча, бакча, мунча, мунчо, кәбестә, күбистә, кыяр, кияр, алма, олмо, кисә, киса. Мондый сүзләр шактый күп. Әлеге күренеш халыкларның көнкүрештә тыгыз бәйләнеп яшәүеннән килә. Бу хакта тулырак киләсе сюжетта. 16 гасырга кадәр Татарстан җирлегендәге утмуртлар күбесенчә хәзерге Аша районы территориясендә яшәгән. Христиан динендә булмаган халыкларны чукындыру башлангач, утмуртларның бер өлеше төньякка табарак күченгән. Утмуртларның Кукмара, Балташ, Мамадыш районында күп булуы шуның белән аңлатыла. Соңрак Удмуртиядан килгәннәре дә бар. Бүгенге көндә кемнең борынгы бабасы кайдан килгән төгәл әйтүе кыен. Чөнки халык катнашып беткән, диалектлар да әллә ничә. Удмуртиядә яшәүче утмуртлардан сөйләм теле бераз аерыла. Утмуртларның үзләреннән сорасаң, бездә синең бәйрәм, минем бәйрәм, синең тел, минем тел дигән нәрсә юк. Барысы да күңелгә якын, көнкүрешебездә уртак дип җавап бирәләр. Алар рус һәм үзләренең туган телләрендә утмуртча аралаша. Татарлар белән айрыша да дус яши. Шулай булмыйни. Татарстандагылары күбесенчә татар авылларында яки алар белән янәшә гомер кичерә. Ут күршләребез татар телендә үзләштергән. Татарлар кебек иркен сөйләшмәсәләр дә сөйләмне аңлыйлар. Гореф-гадәтләр, аш-су, милли бәйрәмнәрдә ике халыкка уртак. Утмуртларның халкы турында сорасагыз, алар эш сөючән. Беренче чиратта барысы да шушы сыйфатка игътибар итә. Аннары җаваплы, үҗәт, тыйнак. Утмуртларның ышанычын яулау бик авыр, әмма яулый алгансыз икән, үзегезне дә утмурт кебек күреп яратырлар. Беренче итеп күзгә ташланучы сыйфатлар шушы. Элегрәк утмуртларны Ватяки дип йөрткәннәр, чөнки алар Ныкрат, Вятка буенда яшәгән. Ватяки дигән исем Вятка сүзеннән килеп чыккан. Утмурт дигән атаманың каян килеп чыгуы төгәл генә билгеле түгел. Төрле карашлар бар. Иң киң таралганы мурт сүзе. Индоиран телендә кеше, ират дигәнне аңлата. Ут кисәкчәсе мари теленнән алынган дип санала. Одо сүзеннән болыннарның яшеллеккә күмелүе, табигатьнең уянуы дигән мәгънәдә. Татарстан Республикасында халык саны буенча 23,4 мең утмурт бар. Алар нигездә Әгерҗе, Балташ, Кукмара, Менделеевск районнарында яши. Татарстан утмуртлары югары милли үзаң белән аерылып тора. Республикабызда беренче утмурт мәдәнияте җәмгыяте 1992 елда Балтачта төзелә. Биредә утмурт телендә Азланы дип аталган район гәҗитедә чыга башлый. Соңрак тагын 4 районда, шулай ук Яршаллы һәм Казанда милли оешмалар ачыла. Әлеге оешмалар утмурт иҗаты буенча күргәзмәләр, фестивальләр, бәйгеләр, милли бәйрәмнәр, очрашулар үткәрә. 2004 елда Татарстанда утмуртларның милли мәдәни автономиясе төзелде. Төрле чаралар үткәрү, телне саклау мәсьәләсендә актив эшчәнлек алып бару белән беррәттән аларның зур максаты халык авыз иҗатын өйрәнү, саклау һәм үстерү. Иң борынгы милләтләрнең берсе булып саналган утмуртлар үз телләрен, тарихи байлыкларын саклап калу өчен зур эшләр башкара. Татарстанда милли мәдәни автономияләр дә шул нисбәттән булдырылган оешма. Автономиянең башлыгы Андрей Герасимов белдергәнчә, 11 район үзара даими элемтәдә тора. Активистлары төрле эчтәлектәге чаралар оештыра. Бер сүз белән әйткәндә, төрле төбәкләргә таралып урнашкан утмуртларны бер йодрык итеп үзенә туплап, җыйнап тора.
в каждом районе компактного проживания. Удмуртлар яшәгән һәр төбәктә автономия бар. Һәр автономиянең үз җитәкчесе. Җитәкче һәр 3 ел саен махсус җыелышлар нигезендә сайлана. Яшьләр сәясәте, аларга кагылышлы сораулар белән аерым җитәкче эшли. 2016 елда яшьләрнең үстерү буенча стратегия булдырдык. Барлык чаралар, очрашулар да аның концепциясе нигезендә башкарыла. Шуларның кайберләре белән сезне дә таныштырып үтим. Беренчесе мәктәпкәчә яшьтәге балалар белән эшләү. Моның өчен Мударвай проекты булдырылды. Ул нәни балалар өчен төрле бәйгеләр, фестивальләр оештырып тора. Икенчесе, быел гына Удмурт телле балалар бакчаларында иң шәп тәрбияче бәйгесен башлап җибәрдек. Биредә 15 балалар бакчасы катнаша. 17 сентябрь көнне республика дәрәҗәсендә нәтиҗә ясалачак. Удмуртлар шактый иҗади халык. Удмурт фольклорыннан мифлар, легендалар, әкиятләр, табышмаклар туган. Иҗатта төп урынны лирик җыр сәнгате били. Алар музыка сәнгатен ике төргә бүлә. Крез, көй, сүзсез җыр дигәнне аңлатса, мать, сүзле, сюжетлы җыр дигән сүз. Удмуртларның күмәк биюләре бик гади. Алар бию хәрәкәтләре ясап түгәрәк буйлап әйләнә. Әлеге хәрәкәт круген эктон дип атала. Шулай ук парлы биюләре бар, ваче эктон. Өчәүләп, дүртәүләп бии торган биюләр дә киң таралган. Борынгы музыка кораллары геслә, крез, варган, крез. Үлән сабакларыннан ясалган сыбызгы чипширган, флейта, узы-гума, сырнай, быз һәм башкалар. Әлеге уен коралларын бүгенге көндә балалайка, скрипка, гармон, гитара алыштыра. Удмуртия республикасында иҗат итүче Анатолий Мамонтов исемендәге Италмас җыр бию ансамбле Удмурт халкының данын Рәсәйдә генә түгел, чит илләрдә дә таныту өчен хезмәт куя. Аның тарихы шуның кадәр бай ки, ул 1936 елдан бирле эшләп килә. Ягъни 100 еллык зур юбилейна да күп калмаган. Шушы дәвердә ансамбль нинди генә уңышларга ирешмәгәндә, нинди генә үрләр яуламаган. Төп уңышлары буларак 1978 елда бөтен Рәсәй җыр һәм бию ансамбльләре бәйгесе лауреаты, Удмуртия республикасының дәүләт премиясе лауреаты булуларын, аннары халыклар дуслыгы ордены белән бүләкләнүләрен атыйлар. Гастрольләре белән Сибир һәм Ирак Көнчыгыш, Украина һәм Молдова, Германия, Америка, Финляндия, Корея, Япония һәм Таиландка кадәр барганнар. Государственный ансамбль песни и танца. Анатолий Мамонтов исемендәге дәүләт ансамбле беренче чиратта әлбәттә фольклорга, милли көй һәм биюләргә басым ясый. Бу традицияләребезне, йолаларыбызны, халкыбызның йөзек кашы булган мирасын саклап калу өчен кирәк. Ләкин әлеге факт заманча җырларны урап бузабыз дигән сүз түгел. Бүгенге чорның яшь композиторлары белән актив эшлибез. Бакыйлыкка күчкәннәрнең иҗатын яңартып тапшырабыз. Репертуарыбызда биюләр санында бик зур. Алтын фотта сакланучылары да, бүген сәхнәдән төшми биелә торганнары да бар. Гомуми санын да барлап бетерә алмам, ләкин алар һәрбер сүзенчәлекле. Мисал өчен кыңгыраулар биюен шедевр дип атар идем. Бию 16 кыңгырау чыңлау астында биелә, һәр чың саен бер хәрәкәт. Яшәрмим, бу номерны бездән бүтән бер ансамбль алмакчы да иде, ләкин хәзинәбез безнең кулларда калды. Тагын 2 дистә елга якын балалар өчен бию мәктәбендә эшләп килә. Биредә без беренче чиратта яшь кадрлар әзерләү белән мәшгульбез. Алар күбесе Италмасның фанаты, шуңа хыяллары да безнең ансамбльгә кушылу. Удмурт мәдәнияте турында сөйләгәндә, Айкай Удмурт дәүләт фольклор җыр театры хакында әйтми калу мөмкин түгел. Ансамбль 1990 елда Ижауда төзелә. Аларның төп максатлары борынгы җыр биюләрне, милли костюмнарны сәхнәгә менгерү, халыкка тәкъдим итү. Айкай театрын Ижауда, Россиядә, Татарстанда гына түгел, чит илләрдә дә беләләр. Алар халыкара фестивальләрдә күп тапкырлар лауреат исеменә лаек булган театр. Бүгенге Удмурт яшьләре арасында нинди чаралар уздырылуы, аларның ничек яшәве, иҗади сулышы турында халыклар дуслыгы йортында белештек. Казан шәһәре Павлюхин урамында урнашкан халыклар дуслыгы йортында Удмурт яшьләренең җыйналу урыны бар. Биредә Казанда яшәүче яшьләр милли мәдәнияткә сусап, телләрен сагынып килә. Эштән соң җыелалар, чәй эчәләр, төрле темаларга фикер алышалар һәм әлбәттә алда торган чараларга әзерләнәләр. Үзара бары туган телләрендә удмуртча сөйләшүләр белән аеруча да горурланалар.
Узган атнаның шимбәсендә Буран әбиләре фольклор ансамблінің җитәкчесе Ольга Туктарева алар белән очрашуга килгән. Удмурт әбиләренең миллилеге, жан тормашып мәдәниятен сакларга маташуы, йолаларны хөрмәтләүе 2012 елда узган халыкара җыр бәйгесендә бар дөньяны таң калдырган иде. Бүген исә удмурт яшьләре бигерәк дип аталган зур форумга әзерләнә. Форум быел төп 2 юнәлеш буенча эшли: этноблогинг һәм иҗат. Удмуртиядән Влад Степановны чакырдык. Ул этноблогинг юнәлешендә модератор булачак. Яшьләребезне видеороликлар төшерергә, социаль челтәрләрдә эшләргә, постлар язарга өйрәтәчәк. Бүгенге 21 гасырда интернетсыз тормышны күз алдына да китереп булмый. Шуңа удмурт яшьләрен социаль челтәрләрдә туплыйк дидек. Иң борынгы халык сәнгатенең берсе шигүчелек. Археологлар удмурт милли бизәкләре шигелгән 9-12 гасырларга караган тукыма кисәкләре тапканнар. Удмуртлар баш киемнәрен, сөлге, күлмәк, билбауларны шигеп бизәгән. Бүгенге көндә әлеге шигүле бизәкләр милли киемнәрдә саклана. Татарстанда яшәүче удмуртлар республикабызда туып үскән удмурт һәм фин-угыр телләре буенча филология фәннәре кандидаты доцент Василий Иванович Алатырев белән бик горурлана. Ул удмурт теле этимология сүзлеген төзегән. Беглый дип аталган беренче удмурт поэмасын язучы шагыйрь Михаил Григорьевич Можгин да чыгышы белән Татарстаннан. Ул 1890 елда Баулы районында туган. Татарстанда 15 удмурт балалар бакчасы, удмурт теле укытылышы 45 мәктәп, 9 удмурт мәдәни үзәге, 14 фольклор коллективы эшләп килә. Республикабызда яшәүче удмуртлар еш кына 3 тел белә: удмурт, татар һәм рус телләрен. Удмуртларның милли бәйрәме Гырын Быттын. Элегрәк ул Балтач районында гына үткәрелсә, бүгенге көндә республика статус алды. Ул язгы чәчү эшләре беткәннән соң печән чабулар башланыр алдыннан уңышның мул булуын теләп үткәрелә. Гырын Быттын бәйрәме удмуртлар өчен татарларның сабан туе кебек үк мәгънәгә ия. Удмуртлар Казан ханлыгы җирләрендә мәҗбүри чукындыру башланганчы мәҗүси булганнар. Бүгенге көндә алар христиан дин тотсалар да, мәҗүсилек элементлары әзме күпме сакланган. Мәсәлән, төп милли бәйрәмнәре Гыран Быттон мәҗүси вакыттан сакланган. Хәзер җиргә табынмасалар да, бәйрәм милли уеннар белән үрелеп бара. Бәйрәм вакытында удмуртлар зур чуен казанда аш пешергәннәр, һәм аны казаннан зур агач чүмеч белән алганнар. Быелгы Гранд Быттон да якынлаша. Ул 3 июль көнне Әгерҗе районы Варклет-Боди авылында узачак. Мин шушы авылда туып үстем. Әйтергә кирәк, әлеге авылның халкы удмуртларда мәҗүсилек сакланып калуының тере мисалы. Бәйрәмне оештыруда да катнашам. Гранд Быттон кырышлары беткәннән соң уздырыла торган бәйрәм. Быел ул соңгарак калды, шуңа башкачарак Гәрше Душьям дип атала. Монысын инде бар эшләр беткәннән соң ял итү, бәйрәм уздыру дип аңларга кирәк. Бәйрәм тантаналы сәламләүдән башлана. Аннары кунак итүче район киләсе елда кабул итүчегә тапшыра. Ягъни Әгерҗе бәйрәм әлемен Баулыга тапшырачак. Һәр елага, һәр традициягә аерым-аерым туктап үтәсебез килә. Барысын да яшьләр белеп торсын өчен шулай эшлибез. Аннары фольклор ансамбле чыгышы, җыр бию, уен көлке белән үрелеп барачак. Иҗади мәйданчыклар, балаларга уен мәйданнары, кунакларны каршы алып озатып калучы ял өйләре дә булачак. Удмуртларның тагын кайбер милли һәм дини бәйрәмнәрен атап үтик. Ымыстун, Раштуа, Важадыр, Жанны, күңелне чистарту, Гырынны патон, яки Акашка, Пасха, яз башлану, Йонкелән, елгадан быз китү, Гербер, Петров көне, Волжук, Ильин көне, яңа җыелган уңыштан бытка һәм икмәк пешерү, Сызыл йон, уңыш бәйрәме, Волшуд, Сильсион, сугым чыры башлану. Удмуртларның күпчелек бәйрәмнәре җир, уңыш, табигать, хезмәт белән бәйле. Чөнки әлеге халык элек-электән хезмәт белән яшәгән, игенчелек, терлекчелек белән көн күргән. Удмурт халыкларына кагылышлы кайбер кызыклы фактларга күз салыйк. Яратып ашаган ризыгыбыз пилмәнне удмуртлар үзләренең милли ашлары дип саный. Пилмән сүзенең хәтта удмуртча аңлатмасы да бар.
пел, Құлақ дегенні аңлатса, нянь икмәк дегенні білдірі. Утмурт аш суы турында Марина Матвеева бик тәмләп сөйләде. Ихтибар келесі сюжетқа. Көн күрешләренә килгәндә, утмуртлар электән кайын тузыннан төрле бизәнү әйберләре, савыт-саба ясаган. Кайын тузын һөнәрчелектә куллану өчен аны агачтан салдыра белергә кирәк. Иң кулай вакыт июнь башлары, агач чәчәк аткан вакыт икән. Шимал сыйфатлы булсын өчен урманның дымлырак урында үскән агачларын сайларга кирәк. Кайын тузынан эшләнгән бөтиләр күз тиюдән, сихердән, шайтаннардан саклый дип ышанганнар борынгы утмуртлар. Утмурт халкы җир биюләрен генә түгел, милли ризыкларында буыннан буынга тапшырып баралар. Иң танылган ризыклары буларак пәрәпәшне атыйлар. Безнеңчә ул пәрәмәш була инде. Бездә кунакларны икмәк һәм май белән каршы алалар. Тагын һәр утмурт табында пәрәпәш була. Ул безнең милли таба ризыгыбыз. Пәрәпәш чүпрәсез камырдан пешерелә, тарталеткарга охшаш була. Эшлеген кем ничек ярата шулай ясый. Күпчелек кәбестә, ит, гөмбә сала. Пәрәпәш бәйрәм табынының аерылгысыз элементы санала. Татарларның чәкчәге булган кебек, утмуртның пәрәпәше бар. Бүгінгі көндә утмуртларның күбесе православие динендә булуга карамастан, кайбер авылларда әле борынгы йолалар һәм мәҗүсилек сакланып калган. Ата-бабалары табынган җир, күк, су алаларына ышану, аларга корбан китерү бүгенге көн өчен ят күренеш кебек тоелса да, андыйлар әле дә бар. Тагын бер кызыклы күренеш. Утмуртларның күбесе җирән чәчле. Җирән чәчлелек буенча алар кел һәм ирландыларны да уздырып җибәрә хәтта. Утмуртлар күтәренке, шат күңелле булулары белән аерылып тора. Бәлки кояш кебек елмаеп торганга җирән чәчле булып туалардыр. Тагын бер кызыклы факт. Марстагы Глазов исемле 25 километр диаметрдагы кратер шул ук исемдәге Утмурт шәһәре хөрмәтенә аталган. Элеккеге традициялар сакланып калган кайбер утмурт авылларындагы гаиләләрдә хатын-кыз гаилә башлыгы булып санала. Элек утмурт гаиләләренең барсында да диярлек матриархат булган. Иң өлкән хатын-кызның рөхсәт фатихасына башка бер эштә эшләнмәгән. Утмуртлар шактый үзенчәлекле халык. Аларның үз традициялары, йолалары, бәйрәмнәре, милли үзенчәлекләре бар. Республиканың күп кенә чараларында да утмуртлар еш кына чыгыш ясый. Чөнки күп милләтле республикабызда төрле халыклар дус һәм тату яши. Милләтләрнең күплеге Татарстаныбызны бизи, үзенчәлекле итә. Утмуртларның милли киемнәре гади түгел. Алар үзләренә җәлеп итеп тора. Өстәвенә киемнәре кайда яшәүләренә карап аерыла да. Милли күлмәкләре җете төсле, бизәкле һәм төрле тукымалардан теркәп ясалган биек якалы булган. Утмурт киемнәрендә ромб, квадрат, өчпочмак, йолдыз формалары бизәк сыйфатында еш кулланыла. Аның өстеннән изүле, күкрәкле тәңкәле алъяпкыч, йонкофтлар халат кигәннәр. Алъяпкычның путасы саклаучы көч дигән ышану булган. Начар көчләрне куу өчен пута очына һәм алъяпкыч итәгенә шылтырап торган тәңкәләр теккәннәр. Төньяк һәм көньяк утмуртларның милли киемнәре аерыла. Мәсәлән, төньяк утмуртларның костюмында ак төс өстенлек итә, кызыл элементлар да бар. Көньякта яшәүчеләрнеке караңгырак, куе кызыл, шия төсендә. Аннары аларныкы байрак тәле, төрле ташлар, тәңкә акчалар белән бизәлгән була. Бу нилектән шулай? Мин үзем дә көньяк утмуртларга карыйм, шуңа моны татарларга якын булуыгыз белән бәйләп аңлатыр идем. Алар бездә мулрак яшәгән, тукмалары да затлырак булган, аны буй да белгәннәр. Яшь кызларыбыз милли киемнән йөрмәсә дә, әбиләребез үткәненә хыянат итми. Яулыгын булса да безгә хас булганча утмуртча бәйли. Утмуртларның татарлар белән охшаш яклары байтак. Әмма иң мөһиме, бу милләттә ана телен саклап калу идәге аралашудан башлана дип саный. Алар күрше халыкларын да ихтирам итәләр, үзләренекен яклыйлар, саклыйлар. Киләсе яшь буыннарга җиткерү өчен тырышалар. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Без бүген Татарстанда яшәүче утмуртлар, аларның милли мәдәни үзенчәлекләре, яшәешләре хакында сөйләштек. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне, тенҗе путмейнде. Куда мумелис, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.